тыңламыйсың ди үз авылдашларыңны дуслар. Тапшыру чыгып өлгергән булса да, аның икенче бүлеге итеп тагын берәр котлау хатын почтадан укып китергә булдык. Яңа Зимница авылында туып үскән, хәзерге көндә Сызрань шәһәрендә гомер итүче Саддыков Илдар Расимович бүген үзенең матур туган көнен каршылый. Әлеге гүзәл бәйрәме белән аны Мәскәү шәһәреннән абыйсы Рәшит Джафарович Саддыков, улы Рамил, кызы Гөлия Султанова, тормыш иптәше Акмал, уллары Тимур һәм Руслан аны ихластан бу гүзәл бәйрәме белән котларга булдылар. Илдар үз улым шикелле бик кадерле энем миңа, дип башлый котлау хатын Рәшит абый. Авылда бер-беребездән ерак яшәмәдек без. Илдарыбыз шын авыл егете шикелле бала чактан ук эшне яратты. Гел әтиәнисенә дә, без туганнарына да ярдәм итәргә ашыкты. Тиз арада олыгайып җитеп, менә инде матур гаиләсендә барлыкка китерде. Аның тормышы бүген сыкладырлык. Кадерле энем, яраткан абыебыз, сиңа гүзәл бәйрәмеңдә ихластан җан тынычлыгы телибез. Гаиләңдә татулык, мәхәббәт тантана итсен. Тормышыңнан ямь, тәм табып, матур гомер ит. Без сезне бик сагынып яшибез. Алла бирсә, җәйләрдә кайткач күрешеп, рәхәтләнеп сөйләшербез әле. Илдарыбыз туган көнен каршы ала бит бүген. Кадерле без, һәр вакытта аяз булсынчы күген. Кәефләрен күтәренке, эшләрен гөрләп барсын. Бүтән борчу зарларын да бары тик артта калсын. Бөркеттәй ир ат итеп син туймаганда җитештең. Менә яшьлегең түренә әкрен генә керештең. Бәхетле бул, теләгебез сиңа мөһим шул булсын. Күңелең бары изгелеккә, гел яктылыкка тулсын. Кадерле Илдар Расимович, без дә шәхсән якыннарыгыз Саддыковлар гаиләсе Рәшит Джафарович, улы Рамил, кызы Гөлия, тормыш иптәше Акмал, балалары Тимур һәм Русланның теләкләренә рәхәтләнеп кушылабыз. Гомерегез матур, бәйрәмегез күңелле булсын.
хатлар аеруча үзенчәлекле. Чөнки үзенең кабатланмас гүзәл бәйрәмен иске кулаткы шибәре Иркә Ирфановна Хасанова бүген каршылый. Аны матур туган көне белән әнисе Мәрьям Абдуловна, әтисе Ирфан Ханафиевич, әбисе Хашия Яхьевна, энесе Илнур, абысы Абдулсадык Яхьевич, Сызран шәһәреннән апасы Рима, тормыш иптәше Рафаэль, балалары Эмиль, Гөлия, Тольяттидан апасы Эльмира, тормыш иптәше Наил, уллары Радик, тормыш иптәше Алина, кызлары Элина, абысы Иршат һәм сеңеле Венера, һәм шулай барча туганнары да ихластан котлыйлар. Иркәбезгә тикмә генә шундый исем бирмәгәнбез. 3 балабыз арасыннан да ул иң назлысы, иң иркәсе. Аның сөйләгән сүзләре дә җанга рәхәт бирә. Күңелләрне җылылык белән чорнап ала. Иркәбез Тольятти шәһәрендә медицина колледжын тәмамлады. Аннары шәфкать туташы булып эшкә кергәч, яңадан Балакова шәһәренә фармацевтлыкка укырга керде. Хәзер инде дипломын кулына алып, районыбызның даруханәсендә хезмәт итә. Иркәбезнең кулларыннан килмәгән эше дә юк. Ул бик уңган, бик сабыр һәм тыйнак кыз бала. Күркәм хылкына күзләребез генә тимәсен. Акыллыбыз безнең. Алда сине бик матур гомер көтә. Ихластан сиңа үз ярыңны табып, матур гаиләңне корырга телибез. Бәхетле булса буебыз. Бер кайчан кайгы күрмичә, безне сөендереп яшә. Балабызның барыр юлы тигез, кайгысыз булсын. Бүген өй түребез безнең бәхет, шатлыкка чумсын. 24 ел элек балам, салдың аваз дөньяга. Менә ничек, сизелми дә безнең гомерләр ага. Шатланышып туя алмыйбыз син тормышта барлыкка. Тугансың син сабыебыз безнең бәхет, шатлыкка. Матур булсын иде алда синең барыр юлларың. Ашсын иде шын барлыкка синең бар хыялларың. Кадерле Иркә Ирфановна, ихластан без дә бу матур бәйрәмегез белән сезне котлыйбыз һәм алдагы җырны сезгә бүләккә яңгыратабыз. Син туганда балакайым, яңа йолдыз кабынды. Әниең белән көттек без, бик озак шулал таңыны. Ничек синсез яшәгәнебез, бу якты дөньяларда. Син яңарттың бәхетләрне, Кылынчагым кыз балам. Кызым сине кояш үзе, иртән торып уята. Керфекләрең арасында бар җиһан сулыш ала. Ялтыр ай сиңа ымтыла, байыштан таңга тикле. Нурларын сибеп югала, шибәрлегең шул тиклем. Туган көннән туеңача, сакладык җил давылдан. Сине бүген озатабыз, үз аллы тормышына. Фәрештәләр канат кагып, торсын башышларыңда. Тик бәхетләр, тик шатлыклар, юлдаш булсын юлыңда. Кызым сине кояш үзе, иртән торып уята. Керфекләрең арасында бар җиһан сулыш ала. Ялтыр ай сиңа ымтыла, байыштан таңга тиклем. Нурларын сибеп югала, шибәрлегең шул тиклем.
әнiyеңнің яш шағыдай тұрасың көз алдымда, аныққыдай қарашыларың қатерләтә барсында, ғарурлықта сағышта бар көз яшьләрендә безнең. Кайчан гына үсеп җиттең син колынчагым минем. Кызым, сине кояш үзе иртән торып уята, керфекләрем арасында бар җиһан сулыш ала. Ялтыр ай сиңа омтыла, байыштан таңга тиклем, нурларын сибеп югала, чибәрлегең шул тиклем. Иркә Ирфановна Хасанова хөрмәтенә килгән алдагы котлау хатын укып китәм. Бу юлы Иске Кулатка бистәсеннән бер туган апасы Мустафиннар гаиләсе Алсу, җизнәсе Рөстәм, балалары Радиф һәм Ралина, кодасы Рәис Зиннатуллович һәм кодагысы Гөлфия Вилдановна үзләренең йөрәк түреннән чыккан теләкләрен җиткерәләр. Гаиләдә без 3 бала үстек. Иркә белән безнең арабыз 1 яшь кенә булганга күрә, аеруча безнең мөнәсәбәтләр җылы иде. Серләребез гел уртак, кайгы шатлыгыбыз, борчуларыбыз да бергә бүлешенде. Иркәбез Радиф белән Ралинабызны да үз балалары шикелле карый, аларны яратып назлый, бөтен буш вакытын аларга бирә. Ярдәм иткәне өчен беренчедән без рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Яшьлегеңнең кабатланмас матур чагы Иркәбез. Ашыкма артык улыгайырга, бу матур вакытлар кабатланмый бит. Ашыкма җитди адымнар ясарга, вакыт күп әле Алла бирсә яратканыбыз. Бер елмайсаң җиһан шатланадыр, күзләреңнән моңнар агыла. Синең хакта мактап сөйләр өчен сүзләр үзе бик күп агыла. Хәрәкәте, холкың синең матур, сыкланмаган кеше бик сирәк. Синдәй газизыбыз кыз балага шиксез бәхетле булуы кирәк. Рәхмәт әйтәм әти-әниемә, сеңелемне бүләк иткәнгә. Бу тормышта миңа таяныч та, сөенеч тә бер үк биргәнгә. Иркәм, яратамын сине диеп кабатлармын кат-кат бәйрәмдә. Очрамасын Раббым кирәкмәгән адәмнәре тирә әйләндә. Котлы булсын синең туган көнең, сиңа диеп кошлар сайрасын. Иң матурын сайлап алып хәзер бәйрәмеңә җырлар җырласын. Кадерле Иркә Ирфановна, Мустафиннар гаиләсеннән матур җыр сезнең өчен яңгырый. Бәхетле булыгыз. Бер анадан туган балаларны айырмасын җилләр язмышлар. Апа әне абый булып калый, ялгышларда белсин сагыш бар. Өч бөртек без әти әниләрнең, бер анадан туган балалар. Üzülməsin idi ныклы җипләр, туганлыкта гына өмет бар. Өч бөртек без әти әниләрнең, бер анадан туган балалар. Üzülməsin idi ныклы җипләр, туганлыкта гына өмет бар. Бер туган бит ярты сүздән аңлап, ул сузышы авыр шакларда. Эй Ходаем, сакла диеп сорыйм, ясын безгә йөзне бакларга. Өч бөртек без әти әниләрнең, бер анадан туган балалар. Üzülməsin иде ныклы җипләр, туганлыкта гына өмет бар. Өч бөртек без әти әниләрнең, бер анадан туган балалар. Üzülməsin иде
ныклы җипләр, туганлыкта гына өмет бар. Кадерләрен белик булган шакта, киткән шакта жанда йөрәкләр. Китсә әгәр синең бер туганың, үкенешкә җирдә газаплар. Өч бөртек без әти әниләренең, бер анадан туган балалар. Üzülməsin иде ныклы җипләр, туганлыкта гына өмет бар. Өч бөртек без әти әниләренең, бер анадан туган балалар. Üzülməsin иде ныклы җипләр, туганлыкта гына өмет бар. Üzülməsin иде ныклы җипләр, туганлыкта гына өмет бар. Алга таба атлыйбыз, дуслар. Экраннар алдына Урта Терешка авылында гомер кичерүче Рафат Шамильевич Алиевны чакырып калабыз. Бүген 31 март көнне ул үзенең матур 65 яшьлек туган көнен каршы ала. Шул уңайдан аны балдызы Рушания Дигәншевна Тимербулатова, тормыш иптәше Рөстәм Касымович, балалары Эльвира һәм Ратмир котлыйлар. Бу теләкләргә шулай ук Рафат Алиевич, тормыш иптәшегез Нурия Дигәншевна, улыгыз Руслан, киленегез Зөлфия, оныкларыгыз Марсель, Салават һәм Әлфинә дә кушылалар. Жизни, менә синең матур 65 яшьлек юбилеяң килеп җитте. Бу гомернең бик матур чоры. Чөнки балалар үсеп җитеп, оныклар әйдәшә башлады. Үз гомереңдә син югалтулар да кичердең. Күпне күреп, күпне эшләдең. Вакыт инде әзрәк ял итеп, саулыгың сагында нык торырга. Гомерең озын булсын, бәхетеңә якыннарың гел янәшә булсын. Без сине нык кадерлибез һәм хөрмәт итәбез. Календарда мартның соңгы көне. Бүген бәйрәм безнең гаиләдә. Гөрләбекләр ага әкрен генә, кышлар кайта туган җирләргә. Шушы көндә синең юбилеяң 7 кабат якын кешебез. Шуңа күрә ихлас котлауларны сиңа дип язып куйдык без. Бик күп рәхмәт кылган игелеккә. Бик күп рәхмәт якын күргәнгә. Олы рәхмәт килгән вакытларда ачык йөз белән каршылый белгәнгә. Хәзер инде сиңа байлыклары кирәк түгел, аңа сокланма. Иң мөһиме кирәк сиңа саулык. Артык жизни берни уйлама. Кадерле Рафат Шамильевич, якыннарыгызның ихлас теләкләренә без дә кушылабыз. Матур 65 яшьлек туган көнегез котлы булсын. Үзегез гел бәхетле булып яшәгез. Якыннар дуслар җыелса, дөнья күгәрәкләнә. Теләкләренең иң изгесен бүген сезгә телисе килә. Сәламәтлек, саулык гел ташып торсын,
Шуның белән бүгенгегә хушлашам. Март айы тәмам дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.